Алтын вұт Леші районында Олмаш деп аталған яңа телевизион сериал түсіре башлады. 20 сериядан тұрған яңа сериал күз айларында тамашашыға тәқдим етілер деп фаразлана. Шул оңайдан беріде зур бәйрәм ұйыштырылды. Тәлінке отылды, түсіру үзіншеліклері көрсетілді, актерлар, журналистлар жиылды. Әліге матур тамашаны коллегаларыбыз Фәннур Хасанов һәм Тахир Хасанов та көріп қайттылар. Теләченең туган авылым күңел ачу комплексында яңа 20 сериялы Алмаш сериалын төшерә башлауга старт берилде. Татарстан президенты каршындагы татар телен һәм Татарстан Республикасында яшәүче халыклар вәкилләренең туган телләрен саклау, үстерү мәсьәләләре комиссиясе рәисе Марат Әхмәтов тамашада катнашучыларга рәхмәтен җиткерде һәм иҗат төркеменә уңышлар теләде. Бөтен командага шушы игелекле хезмәттә безнең белән бергә булган өчен һәм икенчесе менә безнең әлеге фильмнар алар тамашачыны җәлеп итеп телебезгә аны саклау, үстерү өчен, аның матурлыгын, камиллеген җиткерү өчен безгә һичшиксез ул булышачак. Шуңа күрә киләчәктә дә бергә булыйк әле. Менә мондый матур эшләребез дәвамлы булсын. Хәерле сәгатьтә дип әйтәм мин. Яңа гасыр телерадио компаниясы акционерлык җәмгыяте генераль директоры Илшат Әминов сүзләренчә, халык чит ил сериалларыннан туйган. Менә безнең һәрвакыт бит безнең йөрәк ул менә туган җирдә. Безнең йөрәк ул менә туган авылымда, туган урамда, йортта. Менә шуңа күрә бу сериалында шундый зур теге уй фикергә китерә торган сериал. Менә үз иеме кайту, үз тормышыңны үзгәртү һәм менә үз иемне, үз җиремне алга индәү һәм аны үстерү һәм аны матурлау. Менә шундый шәп идея белән яшибез. Сценарий авторы Альберт Шакиров фаразы буенча тамашачыга сериал көз айларында тәкъдим ителәчәк. 20 серия төшереләчәк. Бер хәл сериалын төшереп бетергәндә икенче идея килде. Бер хәл сериалында күрсәткән гаиләне авылга кайтарсак әйбәт булыр иде дип уйлана башладык. Авылга кайту һәм авылны күрсәтү идеясе шул вакытта күңелгә кереп калды, диде идея авторы. Авыл җирлеген һәм хәзерге заманча нык татар авылын һәм аның яшәешен күрсәтәсе килә. Бүгенге көндә авыл ничегрәк яши һәм анда нинди мөмкинлекләр бар һәм бигрәк тә инде яшьләргә теге эшлим, яшим дигән вакытта теге стереотиплардан азат булсыннар өчен дип әйтәбез инде. Чөнки авыл образы бит инде бер төрле артта калган шикелле, пычрактан чыкмаган шикеллерәк күп очракта шулай күз аллана төрле әсәрләр буенча дип әйтик инде. Ләкин ул 90нчы еллардагы яки 2000нче еллар башындагы авыл образы хәзерге вакытта күп татар авылларында һәм күп кенә хуҗалыкларда хәлләр бөтенләй уңай якка, яхшы якка үзгәрде һәм дөрестән дә яшьләрне чакырып кайтарырга җирлек бар дип әйтәбез. Серия 1, сцена 6, дубль 1. Камера, мотор. Поехали. Музей оештырды. Конечно, аны әле тәртипкә салып бетереп булмый. Ул бар. Музей? Әйе. Музей бер. Туру урны? Менә, монда турып була. Без бит шул авыл итеп төзедек моны. Бүтән удобстволары бар. Җиһазланган, әйдә кирип карыйбыз. Юк, туктагыз әле, анда төннәрен тынышмысың? 12 шамаил да бар. Ишек тыныч булмасын. Тып-тыныч, честное слово, кирип карыйк инде. Баттык! Искандер бар, беттик. Не бар? Кая шаба, нәрсә булды? Анда фермада. Фермада. Нәрсә булды? Сула бераз. Канал нәрсә булды дип дисең? Анда матай ватылды. Килде менә җыеп. Кызлар фермада ашып топканнар. Ярар сөйләгән читтән ал. Карагыз, менә минсез монда бер эштә бармы инде. Сез менә үзегез керә торыгыз әле, зинһар өчен. Сез ашыкмагыз, ашыкма. Сценарийның режиссеры Алмаз Әкбәров, сценарий авторы Альберт Шакиров, теп рольләрне Фәннур Мөхәммәтҗанов, Әсхат Хисмәтов, Айгөл Шакурова, Фирая Әкбәрова, Искәндәр Хәйруллин, Радик Бариев һәм республика театрларының башка артистлары башкара. Хәерле сәгатьтә кино сәнгатенең матур традициясе буенча сериалны гамәлгә куючылар, артистлар имзасы куелган тәлинкәне Илшат Әминов камера штативына сугып батты. Димәк, тиздән яңа сериал Алмаш премьерасы көтелә. Фәннур Хасанов, Тахир Хасанов, Татарстан яңалыклары.